Мин үзем рус шагыйре Гавриил Романович Державин исемен йөрткән Лаиш районының Державино авылында тудым һәм шунда 8 еллык мәктәпне тәмамладым. Һәм инде чынлап та бу авыл бик матур табигать кочагында урнашкан. Як-яклап урман, аның берничә елгасы бар. Шуңа күрә менә бу тәэсир иткәнмедер, менә шушында иҗатка оятка алганмындыр. Бүгенге көндә дә авылга кайтып йөрим, бик матур хатирәләрем. Бала чакта мин, беләсезме балалар, ул вакытларда бит инде пионерлар бар иде, әйме? Мин шушы үзебезнең сыйныфның командиры идем. Һәм без атна сайын дүшәмбе көнне линейкада рапорт бирә идек. Мин инде классны төзеп, рапорт биреп, һәр вакыт шушы линейкада чыгыш ясый идем. Һәм менә әле җитәкче булып киткәч тә, шушы җитәкчеләргә бер утырышта сорау бирделәр. Сез бала чакта командир булмадыгызмы диләр. Мәйтәм, әйе, командир вазифасын үтәдем, ә инде командир булгач, бөтен җаваплылык синең өстә. Менә шушы җаваплылык хисе минем гомерем буе минем юлдашым инде ул. Шуңа күрә менә балалар белән бәйле булуым да шуңа тоташадыр дип әйтәм инде. Безнең сыйныфыбыз зур түгел иде, 7 малай, 7 кыз идек. Шул кадәрле тату идек без, әйме? Безнең сыйныф җитәкчебез, ул Кәрим абый, ул сыйныф җитәкчебез дә иде, татар теле һәм әдәбият укытучысы да иде. Безнең белән төрле чаралар үткәрә. Аннан соң бик матур итеп баянда уйный иде. Менә аның белән бергә урманга барып, учак янында бәрәңге пешереп, шушы учак янында утырып, җырлар җырлап, һәм беләсезме, шушы класс җитәкчебез безгә әкиятләр сөйли иде. Һәм без аңа еш кына сөйлә инде Кәрим абый әкият дип. Ул кай вакытта минем әкият капчыгым өйдә калган бит балалар дип әйтә иде. Ләкин шуңа да карамастан, менә ул безгә шул кадәр әдәбиятка мәхәббәт уята алды. Һәм инде мин аны бик матур хатирәләр белән генә искә алам. Яраткан фәнем татар теле һәм әдәбият иде, аннары соң рус теле һәм әдәбиятны да яратам. Балалар, менә бүгенге көндә дә мин 2 телне дә шул кадәрле мактанып әйтүем түгел, камил дәрәҗәдә беләм. Рус теле һәм әдәбият, рус әдәбияты укытучысы иҗади кеше иде шулай ук. Безнең белән һәр вакыт төрле спектакльләр уйный идек, әзерли идек һәм чыгышлар ясый идек. Менә бу спектакльләрдә катнашу, гомумән сәхнәгә менгән бала, ул ничектер үзеннән үзе киләчәктә сәхнәгә тартыла торган, иҗатка тартыла торган кеше була. Шуңа күрә ниндидер чараларда сезгә катнашырга әйтәләр икән, әлбәттә катнашыгыз балалар. Ул бит сез үзегезне аудитория алдында чыгыш ясарга инде менә бүгенге көннән үк әзерли башлыйсыз һәм аннары югалып кала торган булмыйсыз. Мин кичкенә чакта, беләсезме, туганнан бирле мин мәктәптә идем. Чөнки әти-әнием минем мәктәп хезмәткәре иде. Күрәсезме, аннары инде үземне белә башлаганнан бирле 4-5 яшьтә мин мәктәпкә килеп, шул буем да җитмәгән тактага акбур алып яза идем. Аннары соң балалардан калган дәфтәрләр, балалардан калган инде көндәлекләр, шуларны тутыра идем. Һәм өйдә инде әлбәттә күп балалар шулай итә, укучыларым минем курчаклар иде, балаларны тезеп, аларга дәрес бирә идем. Һәм инде менә минем дусларым күп иде урамда. Без бергәләп җыелышып, шулай ук дәрес үткәрү минем өстә иде. Мин дәресләр үткәрә идем, шулар дәфтәрләр тикшерә идем, билгеләр куя идем. Менә минем шушы мәктәп мөхитендә булуым, ул гомерлеккә булган икән, юлдашым булган икән. Безнең мәктәп бинасы зур түгел иде, ләкин мин ул вакытта зур мәктәптә укырга хыяллана идем. Менә зур мәктәпкә укырга туры килмәде, ләкин шушы зур мәктәпнең җитәкчесе булырга туры килде. Һәм чынлап та бик матур мәктәбебез, милли мөхит, безнең татар гимназиясе, 20-нче Абдулла Алиш исемендәге 20-нче гимназиядә бүгенге көндә мин җитәкчедә әле. Рәхимә Арсланова ишек алдында сөйләнеп торучы 2 көрәк bir zamanda bu işli kubrak korkar öğrendim. Tiksindim mин birde. İşlerimde görmedim. Işıkka siyerlik durdum. Simkorak şıkten gına. Ay bik yav hava ikensin. Minne nörnek olmana.
Шулай бәхәсләшә торгач, язда килеп җиткәнче, хуҗа җир казый торганын, хәзер эшкә җиткәнче, кар көри торган зур көрәк барысына төшенгән. Дустыма әйткән сүзләргә, ул хәзер бик үкенгән, җир казый торган көрәккә юк сокланмаган кеше һәр хезмәтнең үз вакыты, һәр коралның үз эше. Әфәрин кызлар, исемнәрегезне әйтеп китсәгез. Сөмбел, Азалия. Сөмбел, Азалия, әфәрин, рәхмәт. Рәхимә Арсланова, без милләтнең киләчәге гөл чәчәктәй, безнең кебек кызлар барды, татар бетмәс. Белегез, мин татар дип горурланып, яшибез без шатланып, татар мәктәптә көндә киләбез кунакланып. Тәнәфестә шопыр киреп рәхәтләнеп уйныйбыз. Ә дәрестә туган телдә бик тырышып укыйбыз. Мәдинә, Мәрьям. Әфәрин кызлар, булдырдыгыз. Татар теле. Татар телендә сөйләшәм. Мин бит татар баласы. Киләчәккә туган телне миңа алып барасы. Татар телендә уйлыйм мин, җырлыйм татар телендә. Әти, әни татар булгач, татар бит мин үзем дә. Татарстан ватаным ул, башкаласы ул Казан. Тирә-юньгә нургән өстәп, агыла моңлы азан. Татар бит мин, татар кунагы тамырларында, бабамнардан калган мирас, татар теле җанымда. Айзат. Айзат, әфәрин. Мин 8 еллык мәктәпне тәмамладым һәм Казан педагогик училищесында белем ала башладым. Анда укып чыккач, инде Алабуганың педагогик институтында укыдым һәм һәр вакыт, күрәсезме, һәр вакыт мин мәктәп белән, балалар белән бәйле идем. Һәм инде менә педагогик училищены тәмамлагач та, миңа әле 17-18 яшь кенә иде, балаларга белем бирә башлагач, күп чаралар үткәрәбез бит инде, әйме? Шигырьләр кирәк була иде һәм менә күп кенә очракта ул шигырьләрне мин үзем яза идем. Ул беләсезме, шигырь яза башлаган кеше балалар бер кайчанда шагыйрь булырмын дип уйламыйдыр ул, әйме? Аннан соң менә шигырьләрен күп җыела башлагач, шул шигырьләрен турында яхшы фикерләр ишетә башлагач, һәм шул шигырьләрне туплау максатында иң беренче китабымны мин үзем чыгардым. Шигырьләрне туплап, һәм шуннан соң инде әлбәттә кемнеңдер кулына эләгә, ниндидер матур фикерләр ишетелә, кемдер синең шигыреңне өйрәнә. Бер вакытны очраклыгына әле ул вакытта Казан шәһәре мәгариф идарәсендә эшли идем, һәм бер мәктәпкә килдем дә ачык дәрескә кирдем. Шунда тәмле сүзләр дигән шигырьне укыдылар. Мин тыныч кына дәресне бетердем. Аннан соң укытучысына сөйлим, сорыйм укытучысыннан. Ә бу тәмле сүзләрнең авторы кем соң? Рәхимә Арсланова диде дә миңа булай итеп карый. Сезмени ул дип үзенең шаккатканын белдерде. Менә шулай итеп күрәсезме? Аннары инде ничектер язучылар берлегенә минем китапларым эләкте. Алар инде тәкъдим ясадылар язучылар берлегенә керергә. Һәм инде әлбәттә мин ул шагыйрь сүзенә, шагыйрә сүзенә әле бүген дә ияләшеп бетмим, чөнки ул бик зур исем һәм аңа лаеклы булыр өчен бик зур хезмәт куярга кирәк балалар. Мин буш вакытымда беләсен балалар, һәр вакыт үзебезнең классик язучыларга кайтам. Мөхәммәд Мәхдиев, Әмирхан Еники, Абдулла Тукай, Муса Җәлил, Абдулла Алишның менә яңадан яңа әсәрләрен ачабыз без үзебезнең гимназиядә. Шуңа күрә һәм инде беләсезме, менә матбугат. Мин газета, журнал көненә бер тапкыр укымасам, минем ашамаган кебек була ул. Мин әлбәттә иң беренче чиратта матбугат. Чөнки менә ул безнең гаиләдән килгән, менә минем әнием бүгенге көндә 80-ннән өстә, ул әле бүгенге көндә дә газета, журналларга язылып аларны укый. Һәм миңа кайткан сайын шундагы яңалыкларны әйтә. Син әле белдеңме? Син әле ишеттеңме? Менә телевизор, радиога караганда да без газета, журналларга бүгенге көндә күбрәк ышанабыз һәм алардан күбрәк мәгълүмат алабыз.
Менә балалар, мин һәрвакыт исем китә кешенең вакыт юк дигәненә. Кешенең вакыты юк түгел, кешенең теләге юк. Әгәр дә кешенең теләге булса, ул һәрвакыт вакыт таба. Менә беләсезме, кай вакытта директор өстәле артына утырам да, бер уй килә. Менә 10 минутта шигырь туа. Аңа вакыт кирәк булдымы? Аңа вакыт кирәк булмады. Ул минем ял иткән вакытта да, әйеме? Ул минем эштән кайткач, менә туктале үзенә ял итеп алыйм дигән вакытта да, ул ниндидер шигъри илһам килергә мөмкин. Шуңа күрә мин вакытым юк дигән сүзгә ышанмыйм. Вакыт була, ул теләк булса. Менә мин сезгә очрашуга килер алдыннан мин 3 чарада булдым. Һәм мин менә монда килергә дә өлгердем. Әле мин дәрестә үткәрдем, балалар. Күрәсезме, теләк булды. Әйтеп китәмен инде шәһәр. Мин дәрес үткәрдем, 2 дәрес. Сәгать 10-га безнең Ак Калфак оешмасы, татар кышыгы, татар бәйгесе үткәрә һәм безнең бүген йомгаклау турлары башланды. Казанның Дворянский гнездо ресторанында алар өлеш пешерергә өйрәнделәр кызчыкларыбыз һәм кулъяулык чиктеләр. Мин сәгать 10-нан 12-гә кадәр анда булдым. 12-дә 15-тә мин чыгып киттем Салават күпере, Сабантуй журналы сезнең белән балалар очрашуга. Һәм минем сәгать 14-тә унда 6-нчы, 7-нче дәресләрем бар. Мин өлгерәм, ала бирсә. Шулаймы? Өлгереп буламы? Теләк кирәк, балалар. Мин шигырьләрне беләсезме, менә тематик карасам, барлый башлагач шигырьләрем тематик, менә кыш турында шигырьләрем күп, яз турында шигырьләрем күп. Һәм алар менә шушы тематикадан чыгып, ниндидер инде укучы менә шул ел фасылында нишләгәндер. Менә шул уңайдан Сипкелле дигән шигырем бар, укып китим әле. Ай, яй нинди Сипкелле, нәкъ көнбагыш шикелле. Менә шулай дусларым мине үрти һәр көнне. Түземлегем җитәрме? Бу Сипкелләр бетәрме? Картайганчы дусларым мине шулай үртәрме? Әниемнән сорагач, ул елмаеп карагач, син түгел ди Сипкелле, син кызым бик сөйкемле. Бу Сипкелләр миңа кояш бүләге икән, ул мине яратканга нурларын биткә сипкән. Менә шулай итеп шигырь туды. Теге Сипкелле дип борчылучы кызлар бар бит. Бу инде кояш димәк сезне ярата, аңа инде фәлсәфи карарга кирәк. Менә яңа гына шигырьләр язган шигырьләрне тәкъдим итәсем килә. Мәрьям дип атала. Бер дә тик тормый Мәрьям, гел каядыр ашыга. Бу кадәрле ашыгу булыр микән яхшыга? Уенны гына башлый, тиз туяны ташлый, апасы да кисәтә, аңа урына күрсәтә. Әти-әнисе кили, әкиятләр дә сөйли, хәтта ашаганда да ул каядыр ашыга. Бу кадәрле ашыгу булыр микән яхшыга? Юк икән шул, бер вакыт ул мөшкел хәлгә төшкән. Кайнар аш ашаганда ашыгып ашка пешкән. Ашыкмый хәзер Мәрьям, пешкән кулын дәвалый. Ашыккан ашка пешкәнне ул хәзер яхшы аңлый. Менә күп кенә балалар бит инде тик тормас була, әйеме? Әти-әниегездә шелтәли. Һәм менә шул күренешне күреп, менә мондый шигырь туды. Тик тормас дип атала. Тик тормас диеп кайчак шелтәли мине әни. Ник шундый булганымны аңлыйсы гына килми? Нишләргә соң эчемдә гүя кемдер утыра? Шул кемдер мине борчып кытыртып кына тора. Тик утырма, уйна, сикер, агач башына менди, урамдагы күлдәвектә йөгереп чабып керди. Мин үзем дә кайчакта шаярып уйнап туя. Бабай яныма килеп, башымнан сыйпап куя. Мин дә кечкенә чакта шундый тик тормас идем, синең күк бер урында гел тик утырмас идем. Миңа гаеп табарга ашыкмагыз, алайда. Шук булганмын икән мин охшаганга бабайга. Менә кырмыска турында шулай ук шигырь. Кырмыска кичкенә бит инде, ләкин нинди көчле икәнен үзеннән күпкә зурырак әйбер ниндидер үләнне күтәрә алганын ишеткәнегез бардыр. Бигерәк кичкенә мин дип зарлана кырмыска. Нигә миңа фил кебек зур һәм көчле булмаска? Киңәш сорап килә ул зур ябалак янына. Шаркүс булай дип җавап бирә аның зарына. Кызыкмы әле аңа? Бәлки син көчле филдән? Ышанмасаң барып күр,
Ул үзе курка синнән. Хәйран калган кырмыска сынап карарга булган. Фил янына бер көнне барырга карар кылган. Озак эзләгән аны, ниһаять филне тапкан. Агач башына менеп, булай диеп сүз каткан. Фил абый өйрәт әле, ничек итеп үсәргә? Зур көчле булу өчен әйтче миңа ни эшләргә? Күрмәгән кырмысканы, ишетсә дә тавышын, кем дәшә миңа дип фил боргаласа да башын. Күргәч тә телсез калган. Фил бик каты куркудан як-ягына каранган да, һәм шунда ук юк булган. Кырмыска әллә чынлап филдән көчлерәк микән? Бу турыда сез, дуслар, ниләр уйлыйсыз икән? Менә сезгә сорау. Рәсем ясауны әйтеп була, ләкин минем хобби, беләсезме, балалар? Гитарада уйнау иде. Минем берничә гитарам бар иде, һәм мин гитарада уйныйм. Ул инде хәзер күптән кулыма алганым юк. Мин аны менә хобби буларак, ул минем һәр вакыт гитара минем үзем белә иде. Мәктәптән соң да ул педагогик училищега үзем белә барды. Алабуга педагогик институтына да менә мин күбрәк шушы гитарада уйнавымны хобби дип әйтермен. Чөнки ул минем ничектер профессиональ түгел бит, әйеме? Мин аны кешегә дә күрсәтмим, просто үзем өчен кирәк әйбер ул. Хобби бит ул үзеңә ошаган әйбер, үзең өчен кирәкле әйбер. Рәхмәт, бу кадәрле күп бала катнашыр дип уйламаган идем, балалар, куркыбрак та килгән идем, чөнки минем иҗатымны барыбер әле теге башка шагыйрәләр кебек әле бик белмиләр, ләкин мин күрәм, сез кызыксынып киттегез, шуңа күрә Рәхимә Арысланова шигырьләрен күрсәгез, әлбәттә укырсыз дип ышанам. Минем үзем бу инде реклама түгел, ВКонтактеда үз битем бар, анда да шигырьләр куям. Рәхимә Арысланова. Бик зур рәхмәт, балалар, сезгә киләчәктә шулай уңышлар телим. Һәр вакытта эшегез уң булсын. 4-5 генә укырга тырышыгыз. Тырышкан табар, ташка кадак кагар дип юкка гына әйтмәгәннәр. Тырышлык кирәк, балалар. Тормышта тырышлык кирәк. Тетте, икетте.